Qozan галимнәре аяклар шишүнең сәбәпләрен өйрәнә. Бигрәк тә лимфедема авыруыннан сакланырга кирәк. Авыру көчәйгәндә аяклар нык шешә, хәтта буыннарга кадәр аякны кисү куркынышы барлыкка килергә мөмкин. Мондый хәлләрне булдырмас өчен табиблар галимнәр белән берлектә эшлиләр. Авыруның ни сәбәпле барлыкка килүен ачыкларга тырышалар. Әлфия соңгы елларда беренче тапкыр матур итеп бизәнгән. Каты авыру сәбәпле моңарчы кәефе күп вакыт төшенке булган. Үзен борчыган авыру турында ул безнең иҗат төркеме белән уртаклашырга теләк белдерде. Лимфедема халык телендә фил авыру дип йөртелә икән. Мин 2013 елда авырта башладым инде бу шир белән. Бик каты аягым яраланып, рожа булды. Аннары яралар барлыкка килде дә, менә шушылай шиш булды инде аягымда. Булай балачактан дип була дип әйтәләр инде, менә миңа врач шулай дип әйтте. Бел резинкалар носкимны кысып тора бит инде. Ул миндә булган дип әйтә инде врач. Быел бик каты кыш кына авыртып киттем. 2 ай урын өстендә яттым, бөтенләй тора алмадым. Мине балалар, ирем карады, абыйның кызы килеп карады. Мин бөтенләй йөри алмадым. Урындыкны тип йөри башладым. Хәзер Аллага шөкер инде менә, Алла булышып дип әйтим, йөреп киттем, менә йөрим тагын. Әлфия кияүгә чыккач, ире белән авылга яшәргә күченә. Хәзер аңа 39 яшь, 3 бала анасы. Улы кызлары институтта, кече кызлары мәктәптә укый. Проблемалары 8 ел элек башланган. Кинәт аяклары нык шешә башлаган, күзән җыйрган. Һәр көне сызланулар белән үткән. Авыртуын көчле дарулар белән баскан. Ире һәр чак булышып торган. Урамга йөргә чыкканда аякларына галош кидерергә булышкан. Аякларны дәвалауга өмет бар. Казан Федераль университетының презицион һәм регенератив медицина фәнни клиник үзәгендә булышырга әзерләр. Лимфология үзәге мөдире Айгиз Фәйсханов аяк кулларны ничек итеп хәрәкәткә китерүләрен күрсәтә. Бу фотосурәтләрдә дә чагыла. Первые дни лечения, они когда... Bir авыру моның белән 5 ел чамасын теккән. Ул варикоз ширеннән җәфа чиккән. Лимфедема авырулы пациентлар орта бара. Казанга дәвалануга бөтен илдән киләләр. Алар нигездә урта яшьтәге хатын-кызлар. Ир-атлар сирәгрәк авырый. Авыру балалар да чирый. Аларны да аякка бастыралар. Табиблар хирургик операция ясап дәвалыйлар. Дәвалауның башка алымнары да бар. Мифов вокруг этого заболевания очень много, в том числе, что это заболевание не лечится. Бу авыруны дәвалап булмый дигән имеш-мимешләр таралган. Тик бу фикер дөрес түгел. Авырулар яхшы нәтиҗәләрне күргәч, моңа үзләре дә ышана башлый. Яшәргә өметләре уяна. Бу үзәктә авыруларда яшәүгә ышаныч тудырып, зур эш эшлиләр. Уңай мисаллар күп. Кешеләр дәваланып, гаилә кора, эшкә урнаша. Табибларга иксез-чиксез рәхмәтләрен әйтәләр. Казан үзәгендә авыруларны генетик дәрәҗәдә өйрәнәләр. Пациентлар һәм аларның туганнарының ДНК-сын тикшерәләр. Уңай нәтиҗәләр бар. Лимфатик кан тамырларын үстерү өчен җавап бирүче участокларның бозылуларын ачыклау мөһим. Врач әйтте инде, что мондый авыру белән киләләр аларга, аларны лечить итәләр, алар булышалар дип. Бу шишне бетереп була инде, дренаж ясап, безгә врач шулай дип менә әйтте инде. Әлфия киләчәккә ышаныч белән яши. Ул үзәктә дәваланырга әзер. Туган авылы урамнары буйлап ире белән тотынышып, нык атларга хыяллана. Озилә Батырханова, Алмаз Хакимов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.